Ышандым мин Аллаһка, Аллаһның барлыгына, Аллаһның берлегенә, бердер Аллаһым benim. Bir Allah'ım özün sin, her nersene var itken, her kimge rızık birgen, birdir Allah'ım benim. Ul Allah'ım terektir, ona ulemek hiç yoktur. Kişinin şeyi yoktur, birdir Allah'ım benim. Okşaşında yok senin, suretinde yok senin. Ulun kızın yok senin, birdir Allah'ım benim. Юлда йөрөгән еңер дип әйткән борынгылар. Еңер генә түгел, уңыр да, сөнки Аллаһ ризалыгы өчен кылган һәр сәфәрбез хәерле. Һәр урында матур кешеләр менән осрашып, фәһемле сыгыштар тыңлап, һәр вакыт сагыу тәэсираттар алып кайтабыз. Күптән түгел Хозур табигатьле Аскын районының Упкан күл авылына барып кайттык. Был төбәктә динебезгә хөрмәт һәм илтифат гаять зур. Мәсҗидендә дәресләр, күркәм мәҗлесләр үтә. Һәр береһен тиерлек Зөбәрҗәт Әминова менән Зөлфия Кәлимуллина итәкләгән Аулак өй фольклор ансамбле кызларының мөнәҗәтләре бидәй. Һуңгы елларда дини поэтик әсәр буларак мөнәҗәт әйтүләре киңрәк тарала бара. Халкыбыз иҗатында лаеклы урынын тапты ул. Был һүз гарәп телендә яшерен әңгәмә дигәнде аңлата. Аллаһка ялвару тәүбә итүдә ул. Ие, мөнәҗәт тәрбияләй, уйландыра, күңелдәрде сафландырып, яхшылыкка өндәй. Бөтендә югаңа, бердер Аллаһым benim. Бар нәрсәне беләсең, һәр нәрсә